Элек бу урында Ауыл Советы бинасы урнашкан булган. Парк төзүү эшен Гөлназ узган ел башлаган. Барлык чыгымнарны да үз өстенә алып, үз проекты белән бик матур мәйданчык ясауга ирешкән. Матурлыкны балаларны яратадыр. Шу паркны заңы белән бергә эшләп чыгарбыз дип сүз биргән минем теләгем дип, аның истәлегенә, якты истәлегенә Карамалы халкына зур матур теләк ясый. Балаларны, кешеләрне куандырып, хезмәт итсен. Иске Карамалы егете Рушат Рахимов 2020 елда снегоход белән һәлакәткә очрады. 38 яшендә гомере өзелгән Рушатны авылдашлары ярдәмчел, тырыш егет буларак искә алалар. Рушат укганда инде ул бик тыныч, акыллы, һәрвакыт пөхтә, чиста. Һәм инде укып бетгәннән соң да ул һәрвакыт безгә аралашып яшәде. Бер вакыт уяп атсам, Рушат безгә күч нәрсә калдырып киткән, тәмле конфетлар, шәйләр. Ул вакытта өйләнмәгәндә иде, 7 яшьлек иде. Аннан инде бер вакыт 2010 елда шундый зур кырлык булды. Шул вакытта кич кырын Рушатның бар иде машинасы, фургон төбендә. Бер егет белән Айбулат белән икесе безгә салып китәләр. Без шул салып ип киттеләр. Ул хатта молодец студентлар иде, юк иде. Менә шулай шундый һәрвакыт ярдәмче, ачык йөзле, шундый тыйнак бала иде ул. Уен мәйданчыгы авыл мәчете каршында урнашкан. Балалар өчен биредә тау, батут, өстәл теннисы таган куелган. Символик тасманы кискәч, кунаклар һәм балалар уен мәйданчыгына узды. Рушат безнең классташ һәрвакыт ягымлы, ярдәмчел иде. Без бик якын аралашкачтан. Бер вакытта да артык сүз сөйләшмәде, мактанып йөрмәде. Һәрвакыт тыйнак очрашуларда да үз турында кыскача гына әйтеп китәдер. Һәрвакыт безнең йөрәкләрдә калачак. Һәр барчабызның күңелендә Расих улы, Зәмзәмия улы Рушат яхшы хатирәләре белән күз алларыбызда тора. Ул тәртипле гаиләдә, әти-әниләре бик тәртипле. Дөньяшыл матур яшәүче кешеләрнең улы иде. Ни хәл итәсең, Аллаһ Тәгалә шулай аларга гомерне кыска итеп биргәч, алар вакыйлыкка да яхшы кешеләр кирәктер. Балалар биредә ел дәвамында рәхәтләнеп күңел ача ала. Уен мәйданчыгы озын гомерле булсын һәм зур тырышлык белән булдырылган матур уен мәйданчыгын авыл халкы саклап тотсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.